Күптән түгел студиябезгә кеше башлы бәрәңге алып килеп гаҗәпләндергән Сәлимҗан Галиев бакчачылык серләре белән уртаклашуын дәвам итә. Бу юлы без үзебез аның бакчасында булып кайттык. Табигать кочагында Каракүл авылының Ширмешән буенда урнашкан бакчасыннан быел да мул уңыш алган ул. Календарда сентябрь ахыры аның бакчасында кып-кызыл кура җиләк өлгереп килә. Быел җиләкнең уңышын 20 чиләк җыеп алган алар. Хәер, Сәлимҗан Галиевның бакчасына аяк бассаң, гаҗәпләнерлек әйбер байтак. Менә икенче тапкыр җимешкә бөрелгән баклажаннары, кызарып пешкән борычлар дисеңме? Яздан көзгә хәтлек вакытын яшелчә җиләк җимешләр белән мәш килеп үткәрә Сәлимҗан ага. Бар нәрсәнең дә җаен белеп эшли. Мәсәлән, сарымсакны нәкъ 12 октябрьдә утыртырга киңәш итә бакчачы. Чиләкләп җыйган бакча җиләге уңышының да үз сире бар. Виктория уңышы бөтен яхшы шундый, и малина, и кызыл куралар тоже шундый яхшы булган. Яскины иң беренче язгачкачтан ашлама бирә кирәк аларга. Ашлама ясыйбыз, аннан шуны сибәбез типләрне салып чыгабыз. Сыер тизәген бушка салып торабыз да бер икотны, 12 кимнәрне. Аннары илгәргәчтән шуны бер чиләккә ярты литрлы банка белән саласың да типләрне сибәсең суны. Бөтен куакларга шунтайны җиләкләргә дә, кызыл кураларга да, шияләргә дә, алмага да бөтен сибәбез. Помидорларга да салып торабыз шулай. Үзенең 42 соты җирендә Сәлимҗан ага нәрсәләр генә үстерми. 7 төп слива, груша, чия, алма, 4 төрле карлыган, хәер карлыган дигәннән олары да гади генә түгел. Американский дип аталган сорты әле дә җимеш биреп утыра. Бәрәңге уңышы да мулдан. Ә бакчасындагы кабакларны ансат кына күтәрәм димә. Менә бу кабак сок чыгара торган кабак инде, үзенә бер аерым сорты. Менә бусы пирыклар пешергә яхшы кабак шундый. Үзеде матур инде шундый. Авыл кабагы ибеталай менә бу кабак бусы. Кабакның сабагын да әрәм итми оста бакчачы. Аны тураклап бәрәңге бакчасы өстенә сипкән. Булай эшләгәндә ул ширемәгә әйләнеп бакчаны йомшартады. Гомумән Сәлимҗан аганың кулыннан килмәгән эше юк. Әнә агачтан яңа йорт өлгерткән, янында гына баз да ясап куйган. Бу кадәр уңышны каядыр сакларга кирәк шул.